Тимер. Җирдә иң таралган элементларның берсе. Изге Коръәндә дә шул хакта телгә алынган. Әл-Хадид сүрәсенең 25-нче аятында булай диелә. Сүз уңаеннан татар теленә тимер дип тәрҗемә ителә. Без Рәсүлләребезне ап-ачык дәлилләр белән җибәрдек. Һәм алар белән бергә китапларны, кешеләр гаделлектә торсыннар өчен мизанны иңдердек. Тимерне дә без иңдердек. Аңарда зур куәт һәм кешеләр өчен файдалар бар. Бу Аллаһның тимердән ясалган сугыш коралларын Аллаһ дошманнары белән җихад юлында кулланып, аңа һәм рәсүлләренә күрмичә ярдәм итәчәк кешене белүе өчен. Һич шиксез, Аллаһ иң көчле, бөек, җиңелмәс. Беренче карашка аятта бары тик тимер һәм кеше өчен аның файдасы турында гына сөйләнә кебек. Һәм монда гадәти булмаган бер нәрсә дә юк. Әмма бер кызыклы һәм мөһим детальгә игътибар итәргә кирәк. Аятта «әнзальнә» сүзе кулланыла. «Иңдердек» дип тәрҗемә ителә. Ягъни бу аятта тимер өстән җиргә иңдерелгән булуына игътибар ителә. Әгәр тарих дәвамында кешелек дөньясы җир асты байлыкларыннан тимер рудасы чыгарган фактны исәпкә алсак, беренче карашка сәер тыела. Әмма әйдәгез, фәнни фактларга мөрәҗәгать итик. Хәзерге фәнни тикшеренүләр тимер җир планетасының үзендә дә, хәтта безнең Кояш системасында да барлыкка килә алмавын исбатлый. Бу безнең өчен бөтенләй чит элемент. Тимер формалашу өчен берничә 100 миллион градус кирәк, ә Кояш өслегенең температурасы 6000 градуска җитә. Ә Кояшның тышкы атмосферасы температурасы, ягъни Кояш тажы 2 миллионнан артык градус тәшкил итә. Кояшның үзәгендә исә температура 15 миллион градуска кадәр җитәргә мөмкин. Ләкин бу температураларда җитәрлек түгел. Шуңа күрә тимер күләме һәм температурасы Кояшныкына караганда күпкә зуррак булган йолдызларда гына барлыкка килергә мөмкин. Йолдызлар гравитацион көчләр тәэсирендә кысылып, йолдызара газ болытыннан барлыкка килгәннән соң нәтиҗәдә термик төш реакциясе башлана. Яшь йолдызлар водород һәм гелий кебек җиңел элементлар барлыкка китерәләр. Ә алар барлыкка килгәндә протон һәм нейтроннарны бергә кушу өчен кирәкле энергия аерылып чыга. Мондый синтез нәтиҗәсендә йолдызларның алдагы җылынуы күзәтелә. Бүген Кояш шул стадияда тора. Йолдызларның алга таба үсеше водород тотылганда һәм аны йолдызара киңлеккә бүлеп чыгарганда бара. Билгеле бер вакытта углерод барлыкка китерә торган катлаулырак термик төш реакцияләре башлана. Йолдызларның чагыштырма тыгызлыгын арттырганда тагын да урак элементларның синтезы башлана. Аларның төп элементлары тимер була. Температура 3 миллиард градус чамасы булганда тимер барлыкка килә һәм галәмгә тимер таркалып үтә яңасы кабына. Галимнәр тимер рудасы ятмаларының барлыкка килү урыннарын тикшергәннән соң билгеле бер закончалыкны чыгаралар. Җир кабыгы барлыкка килүнең төрле чорларында һәм төрле географик киңлекләрендә булу хаотик түгел, ә геомагнит полюсларына карата билгеле бер ориентацияга ия. Белгечләр фикеренчә, планетаның Кембридж шарына кадәр, ягъни аның өслеге әле кызу булганда һәм тимер метеоритлар төшү көчәйгән вакытта, дөньядагы барлык тимер рудаларының катламының 80% нәкъ менә шул чорда формалашкан ятмаларга туры килә. Әгәр дә без изге Коръәнне кеше иҗаты дип әйтәбез икән, мондый аятларның килеп чыгуын ничек аңлатырга? Әлеге чорда кешеләрнең планетабыз турында да, Кояш системасы, башка галактикалар турында да тулы күз аллаулары булмаган.
Телескопларда, лабораторияларда, тикшерү үзәкләрдә булмаганда, алар тимернең барлыкка килүен һәм ничек итеп планетабызга килеп эләгүе хакында каян белгәннәр соң? Моның җавабы бик гади. Һәм ул анык. Изге Коръән бер яки берничә кеше әсәре була алмый. Бу тимерне бар кылган һәм ерак галәмнән бөтен кешелек дөньясына хезмәт итсен өчен иңдерелгән Аллаһы Тәгалә тарафыннан вахи.